Тапшыруыбызның алдагы котлау сәламен без Сызрань шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең 70 яшьлек юбилейлы туган көнен Иске Атлаш авылында туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Шарипов Яхья Тагир улы каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Зәйтүнә Касымовна, кызы Венера, кечкенә кызы Альбина, тормыш иптәше Рөстәм, балалары Алина һәм Амир, кайнанасы Расимә Сабировна Хамзиннар котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Тормыш тәгәрмәче тәгәри, яраткан тормыш иптәшем, сөекле әткәебез Газиз бабакаебызга 70 яшь тулды. Ул гомере буе үзенең туган көне турында язгы ташкыннар вакытында мин туганмын дип әйтә иде. Бик матур табигать чорында туган ул. Шуңадыр, үзе дә бик күркәм шәхес булган. Гомере буе туган авылыннан китеп шәһәрдә яшәп шушында хезмәт итте. Ул барча дус туганнарының ихтирамын казанды. Әниебез белән 2 балаларын тәрбияләп үстерделәр. Инде кече кызларының балаларын күреп оныклары өчен алда яшиләр. Яраткан ирем, синнән башка бер кемне дә ярата алмам инде. Кереп урнаштың йөрәккә җибәрә алмам инде. Йөрәгемнең түрләрендә урынны алдың яулап. Һич бүтәнгә каратмыйсың, янымда минем һәрчак. Әкияттә булган кебек хис итәм мин үземне. Синең тылсымлы йөзеңнән ала алмыйм күземне. Тормыштан бәхет көтәмен, тик синең белән бергә. Йөрәгемдәге моңнарым агыла бөтен җиргә. Яратып яшәүләр рәхәт, яраткан кешең булса, бар тирә-як чәчәк ата сандугач килеп кунса. Сандугач булып кирдең син язның алсы таңында. Синсез яшәп булмас инде, син бит минем җанымда. Якыныбыз, сөекле тормыш иптәшем, әтиебез, бабакаебыз. Рөхсәт ит сине чын күңелдән матур туган көнең белән котларга һәм теләкләрнең иң изгеләрен сиңа җиткерергә. Безнең өебезне ямьле, тормышыбызны якты һәм җылы иткән иң якын кешебез, сөекле әткәебезнең бүген юбилее. Хөрмәтлебез, без синең алдында мең бурычлы. Безгә кылган бар изгелекләрең өчен рәхмәт укыйбыз һәм без сине ихлас йөрәктән котлыйбыз. Синең туган көнгә әтиебез нәрсә бирик икән бүләккә? Безгә кылган һәрбер яхшылыгың сакланачак мәңге йөрәктә. Рәхмәт сиңа, рәхмәт барысы өчен, сыгылмавың өчен язмышка. Тик яхшылык кына бүләк итеп яшәрбез без әткәй тормышта. Гомереңдә бик күп хезмәт куйдың, эшләмәгән эшең калмады. Озын гомер, бәхет теләп, үбеп калабыз синең кулларны. Яшә әтием, бер дә картайма әле. Кешелеклелегең белән үрнәк син. Авыр чакта сиңа таянабыз, безнең өчен һәр чак кирәк син. Авырлыклар туса тормышта, киңәш сорап сиңа киләбез. Дөрес юлга бастырырдай сүзләр әйтәсеңне алдан беләбез. Ташып торсын күңелләрдә һәр чак, яшәү дәрте мәңге сүнмәсен. Якты өмет, зур хыяллар белән каршыла син бәйрәм иттәсен. Кадерле Яхья Тагирович, алгы көннәрдә дә хатыныгыз, балаларыгыз, оныкларыгыз мәхәббәтен тоеп, алардан җылы сүзләр, куанычлы хәбәрләр генә ишетеп яшәргә язсын. Чын күңелдән сезнең хөрмәткә яңгыраган теләкләргә кушылабыз. Сезнең гомерегездә нинди генә вакыйгалар булса да, нинди генә эшләр башкарылса да, алар тик шатлык китерсен. Барлык уй-теләкләрегез, барлык хыялларыгыз тормышка ашсын. Якыннарыгызның музыкаль бүләген кабул итегез һәм бәхетле яшәгез. Bozulmam, yine мәңгі қартаймам, yanımda sin bulsam, qar bulsam qaralmam, buz bulsam buzulmam, min мәңгі қартаймam, yanımda sin bulsam. Sин
Canımını ağlasan, biz bulup tuğarmın, yanımda bulmasan, kar bulsam karalmam, buz bulsam buzulmam, meni mende kartaymam, canımda sen bulsan, kar bulsam karalmam, buz bulsam buzulmam, men mende kartaymam, yanımda sen bulsan. Seni bulsam yanımda günlerim ayaz bit. Kar bulsam karalmam, Buz bulsam buzulmam, men menge kartaymam, yanımda sen bulsam. Kar bulsam karalmam, Buz bulsam buzulmam, men menge kartaymam, yanımda sen bulsam. Men menge kartaymam, yanımda sen bulsan, yanımda